Моннан 9 ел элек Актанышта яңа мәктәп ачыла. Башта айрым фәннәрне тирәнтен өйрәнүгә нигезләнгән, соңрак гимназия буларак эшли. 2011 елда сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернат статусын ала. Татарстанда ачылачак сәләтле балалар белән эшләүче махсус уку йортларының беренчесе. Ул беренче Карлыгач. 2013-2014 уку елыннан гимназия-интернатның директоры итеп Артур Кәрим улы Галиәхмәтов билгеләнә. Уку йортының төп максаты булып Татарстанның данын дөньяга яңгыратырлык, татар халкының мәдәниятен, халкының гореф-гадәтләрен, тарихын һәм туган телен белүче интеллектуаль элита формалаштыру тора. Биредә Татарстан Республикасыннан тыш Россия Федерациясе төбәкләреннән, шулай ук Казакстан, Таҗикстан һәм Гарәп әмирлекләреннән балалар укый. Укытучы һөнәре гомер-гомергә мактаулы һәм шул ук вакытта авыр хезмәтләрдән саналды. Үзеңнең тәҗрибәңне әле мөстәкыйль тормышка аяк басып кына килүче яшьләргә тапшыра белү ул талант. Белем алу гына түгел, дөньяга карашыбызны формалаштыруда укытучылар йогынтысында башкарыла. Гимназия-интернатта югары белемле укытучылар эшли. Аларның 50%-ка якыны югары категорияле педагоглар. Һәм шунысы куанычлы, күбесе яшьләр. Педагогларыбыз арасында Татарстанның атказанган укытучылары, Россия һәм Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының мактау грамоталары белән бүләкләнгән укытучылар да бар. Белем һәм тәрбия бирү өлкәсендә мөгаллимнәребез барлык көчләрен куеп эшли. Гимназиядә дәресләр заманча технологияләр кулланып уздырыла. Балаларга белем бирүдә гимназия укытучылары белән бер рәттән КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институты галимнәре дә катнаша. Алар укучыларны фән олимпиадаларына, дәүләт йомбаклау аттестациясенә әзерлиләр, төрле фәнни эзләнү конференцияләре, семинарлар, укулар оештыралар. Укыту процессының нәтиҗәлелеген арттыру өчен барлык шартлар да тудырылган. Кабинетларда яңа җиһаз, интерактив комплектлар урнаштырылган. Физика, химия һәм биология фәннәре буенча заманча лабораторияләр эшли. Яңа компьютерлар белән җиһазландырылган информатика кабинеты бар. Гимназия бинасы тулысынча Wi-Fi шелтәре белән тәэмин ителгән. Коридорда өлгереш белән танышыр, мәгълүмат алыр өчен мәгълүмати киоск эшли. Китапханәдә күп дәнәдә татар, рус һәм инглиз телендәге китаплар, дәреслекләр, электрон әсбаплар урын алган. Укучыларның сәләтләрен тагын да үстерер өчен гимназия-интернатта көннең икенче яртысында өстәмә дәресләр, түгәрәкләр оештырылган. Гимназиядә өстәмә белем бирү махсус программа нигезендә алып барыла. Аның төп максаты гимназиядә милли рух булдыру. Актаныш авылы инфраструктурасына салынган мөмкинлекләрне балаларга белем һәм тәрбия бирүдә файдалану. Укытучыларның белем алу кырын киңәйтү. Гимназиядә бердәмлек, ярдәмләшү, иҗат рухы тәрбияләү. Иҗади сәләтләрен үстерү өчен хореография, вокал, театр, КВН, сынлы сәнгать, фикерләү сәләтен үстерү өчен уңыш стратегиясе түгәрәкләр эшли. Шулай ук укучыларыбыз дәрестән соң мәктәп конкурсында җиңгән Ак җилкән мәктәп газетасы һәм инглиз телендә Индонезия мәктәбе укучылары белән берлектә уртак газета чыгаруда. HD модельләштерү, түбәтәй тегү проектларында теләп шөгыльләнә. Гимназиядә медиа проектлар да тормышка ашырыла. Гуманитар юнәлешнең төп максаты югары квалификацияле көндәшлеккә сәләтле укучылар әзерләү. Чит телләр өйрәнү заман таләбе. Киләчәк буын укучыларыбыз алдында әхлакый бурычыбызны үтәү максатыннан өстәмә инглиз, гарәп, төрек телләре дәресләре, инглизчә сөйләшү клублары оештырабыз. Гимназия татар теленең нәтиҗәле кулланылуы өчен комплекслы, эзлекле һәм максатчан социаль, мәдәни һәм мәгълүмати мөхит булдыруда да озак вакытка исәпләнгән телләр турындагы Татарстан дәүләт программасының яңа редакциясенә Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты тарафыннан кертелгән тәкъдимнәрен искә алып эшли. Безнең уку йорты базасында без яшь, без сәләтле. Туган телем, шагыйрьләр теле, республика күләм фәнни эзләнү конференцияләре, укытучылар өчен гамил афзал укулары оештырыла. Гимназия-интернат укучыларының сәламәтлеген саклау, ныгыту максатыннан сәламәтлек программасы төзелде. Һәм ул уңышлы тормышка ашырылып килә. Сәламәт булу һәрбер кешенең тормыштагы омтылышы. Сүз дә юк. Гимназиядә укытучылар коллективының бердәм, иҗади эшләве генә уңыш казанырга мөмкинлек бирә.
Бу уку елында сәламәтлекне саклау һәм ныгытуда алтын дәрәҗәсенә ирешкән мәктәпләр исемлегенә кердек. Гимназия-интернат бинасы, андагы җиһазлар һәм укыту әсбаплары, территориясе дәүләт стандартларына туры килә. Гимназия-интернатта спорт мәйданчыгы, ял итү урыны булдырылган, спорт залы, спорт кирәк-яраклары һәм җиһазлар барысы да тиешле таләпләргә туры килә. Читтән килгән укучыларыбыз бөтен уңайлыклары булган интернатта яши. Гимназия киләчәк мәктәбе, биредә хыяллар тормышка аша. Әгәр дә син сәләтле, уңышка омтылучан, актив икән, гимназия синең өчен.